Все, башларгамы? Давайте дежурку уберите. Пошли. Давай. Прям, давай. Так, короче, можно. А? Давай, давай. Сезнең Дамир да шәп егет, Дамир абый. Эй, шулай булсын инде, шулай булсын иде. Хәзер черегәннән пешмәгәннәр заманасы түгел инде. Шулай инде, шулай. Нәрсә, китәбез. Җитәр инде, Дамир абый. Сездә бит оят дигән нәрсә булырга тиеш. Шулай бит, Сөрия апа. Болай да йөзекне кунак булдым. Менә кайткач нишләргә уйлыйсың? Ят менә колхозда эше дә юк бит хәзер. Эй, Я же передаю, что спектакль Сөрия апа. начался. Башта Конечно. машина алам. Шуннан йорт төзим. Шуннан өйләнәм. Ай, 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 планнарың бик зурдан икән. Моны тормышка ашыру өчен авыл җирендә син башта өйләнүдән башлый. Хәзер иң арзаны, иң җайлысы шул. Бозма җегетне. Хәерчегә җүнле кыз чыгамыни инде ул? Дөрес әйтәсең, Сөрия апа. Дамир абый, минем машина, ул бит хыялым. Минем бит телемдә әннә дип түгел, машина дип ачылган. Шуңа күрә мин машинаны бер нәрсәгә дә алыштырмыйм. Шулай. Нәрсә әле, армиядә дә шофер булып хезмәт иттең. Шофер, генералны иттем. Булыр, булыр. Бик булдыра торган ашагансың. Ярар, әйдә, чәй әйдә, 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 керегез, кер, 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 чәй. Һә, Сөрия апа, хәзер. Хәзер. Дамир абый, мин авылыгызны әйләнеп кайтыйм әле. Авылыгыз матур сезнең. Кызлары чибәр түгел. Нәрсә, Сурия апаң да ямьсезмени? Сөрия апа, кызлар түгел шундый ул. Кара, чамалап йөр. Ул авыл егетләре усаллар, хезмәткә тормас. Ярар, ярар, рәхмәт, рәхмәт, Дамир абый. Менә шулай башланып китте ул. Мин сөйләсә, хикәя. Гафу итегез, бер чибәр кыз килә. Исәнмесез. Исәнмесез, кул кызы. Ишетмәде бу балалар. Чибәр үзе. Ничек бүгенгә хәтле күрмәгәнмен икән? Да. Эх, әйе. Менә шулай башланып китте ул. Мин сөйләсә, роман! Безнең ротага бер көтү салагалар китерделәр. Шулар арасында бер татар малае да бар. Танышып киттек. Нишлисең бит инде, үз татарың сагындыра. Менә шушы авыл егете булып чыкты ул. Солдатта салагаларны нишләткәннәрен беләсез инде. Безнең кебек егетләр, картлачлар татарчасы, иманнарын укыта инде аларны. Мин татарга тидермәдем. Кем икәнне беләләр анда. Шулай итеп менә дембель вакыты да килеп җитте. Дамир әйтә мин киткәндә, безнең әти-әниләргә авылга кереп чык ди. Менә кердем, җибәрмиләр. Ике көн сыйладылар, туйганчы йокладым. Иртәгә китәм инде, әйе. Слушайте, сколько у него детей? Гафу итегез, җибәр, судан кайтып килә. Тагын бер тапкыр сүз кушам. Әгәр ишетмәсә, алам да ыргытам бармагымны. Нишләп әле сәламемне алмадыгыз, чибәр кызый? Сезнең телегез утлы матурым. Исемегез ничек, гүзәлем? Кит. Да, шундый итеп карады, үтерә язды. Кызларга якын бармаслык итте бит бу, а? Әгәр дә шундый кызга өйләнеп, Хатыным шулай итеп караса, Алла сакласын. Так. Хәл. Нәрсә? Ышанамы? Нинди кыз? Ике сәгать тапкан. Һә, аны әйтәсез икән. Чибәр, чибәр дә. Пәнчәр ышанмады. Бик усал ахрысы. Минем кызым. Нургали минем исемем. Үзең исеме Алмаз. Беләм. Аны сөйләде. Ярый, Нургали абзый, явыз булмыйм. Туйда утыруны уйлап карармын. Бер сүз әйтмим, бер сүз әйтмим. Анысы минем дә абыйларым бар. Берсе ишек кыйнаган өчен 20 ел утырып чыкты. Берсе һаман да утыра. Алайса болай, Нургали абзый. Кызыгызны минем янда чыгарыгыз. Әйтегез, минем белән сөйләшсен. Табармын нәрсә турында сөйләшергә. Машинаны онытмагыз. Аны әле минем исемгә дә күчерәсе бар. Әйе, шулай, ярый. Нәрсә булып бетсен микән бу галәмәт, ә? Әллә сызаргамы инде яхшы чакта? Аферист бу абзый. Мин анысы. Монда шикләндерә. Карбыз йоткан кызлар ябыштырып куюлар бар. Ә сылап куйсалар нишләргә? Уенык түгел. Әле болай да китсә, мин генәме ул балалы кызга өйләнүче? Әй, беткән баш беткән. Туйда утыру үзе ни тора. Беткән башка Иртәгесен Алла белә, беткән баш беткән. Кемне? Төки чыгарды бит моны. Туйга алмас, туйга. Эшләп барсыннар. Төп башына утыртасыннар. Су күп эчәсез икән, Гөлшат туташ. Кичен дә, иртән дә су ташыталар, ә? Менә монда утырып минем белән сөйләшергә теләмисезме? Ярый алайса, Исмәгыйль белән Галиябану шикелле урамда басып торып кына сөйләшик. Әле бит ул сезнең чыннан да телегез юкмы әллә ул? Телсез кызга әйләнәммени мин? Ничек инде ул булачак ирегез белән сөйләшмисез, ә? Карале, әтиегез бер сүз әйтмәдемени? Шулай усал итеп карамагыз инде. Чибәр кызларга усал булу килешми ул. Усал хатын белән ничек итеп яшәрмен? Бигрәк ошадыгыз бит. Әтиегезгә әйткән идем. Бирәм, бирәм диде, әйе. Матур-матур итеп яшәрбез. Матур-матур балалар үстерербез, Алла бирса. Матур сүзләр белмәсәгез, начар сүз әйттегез. Идиот диегез. Идиот дидегезме? Рәхмәт идиот дигәнегезгә. Бөтен ямьсез сүзләрне туйга хәтле әйтеп бетерегез. Туйдан соң сөйләшергә матурлары гына калсын. Исәнмесез. Кеше алдында булса да, елмаегыз инде, ә? Зря сез мине идиот дип мыскыл итәсез. Шәп егет мин. Менә дигән итеп яшәрбез. Мин иртән торырмын да, карчык, чәй өлгердеме диермен. Син хәзер, хәзер кайттым дип йөгереп йөрерсең. Кочаклашып аерылышырбыз, кочаклашып күрешербез. Безгә карап бөтен авыл сокланыр. Ну әйтегез инде берәр сүз, ә? Козел. Кара син аны. Нинди сүзләр беләсең, ә? Да, Казанда күп нәрсәгә өйрәткәннәр, ә? Урысча гына сыптырасың. Соң, бәгырькәем, мин козел булгач, син козлиха буласың инде алайса. Между прочим, моннан 2 ай элек миңа бер Казаннан килгән бер салага козел дигән иде. Шул козел дигән теле белән менә бу аягымның табанын ялады. Әйе, әйе, бар, бар өеңә кайт, бар. Кайткач әтиеңә әйт, ул миңа өйләнергә теләми диген, ферштейн козлиха. Күрә син аны, Казанда алдаган Казан козелына козел дип әйтсен. Мин аңа яхшы булып эшләргә йөрим, ә ул кирәкми, машиналары да кирәкми. Менә сез машиналы булам дип шундый сүзләргә түзә идегезме? Да, кешеләр шундыйга типте бит әле, ә? Фу. Тел алмас, нәрсә син? Тынычлана. Аның алай әйтүе яхшырактыр да. бит, Гамир абый. Өйләнә? Әйе. Әллә авылда яраткан кызын көтеп торамы? Дөрес эшлисең, өйлән. Туйны озакка торып куй. Аннан инде машинасы да булыр. Аннан менә бөтен Сурия апа белән машинасы да торабыз әле. Аннан бергәләшеп иген җитештерерсез. Мин сезнең авыл кызына өйләнәм. Өч көннән туй. Туй! Әйе. Вот кәмит малай икәнсең син, ә? Мин чынлап әйтәм. Шаштырасыңдыр. Юк, чынлап. Кемгә өйләнәсең инде син бит безнең авылда чибәр кызлар юк дигән. Табар. Нургали абзый кызына. Гөлшатка. Эй, Гөлшат, Казанда укый түгелме соң? Заочныйга күчә. Һай, һай, һай. Менә Сурия, Сурия, кой әле. Карале, Алмаз башлады бит, өйләнәм ди. Нургали кызы Гөлшатка өйләнәм ди. Кит әле! Менә кит әле. Мин әйткәнемне үлсәм дә эшлим, Сурия апа. Шулай. Эй, сез башсызлар, ә! Соң бу янәшмәне ул өйләнү. Ой, арада күреп түләп өлгерәләр дигән, ә? Соң бит әле монда Нургали бар. Соң узып баручы бер хәерче солдатка кыз бирә диде ул. Укып яткан җиреннән алар бит акча түләп кенә укырга керттеләр. Мин дә укырмын. 90 да җитмәгән. Көләсең. Җитмәр бит ә. Син бездән көләсеңдер әле. Көлүдән эш узды инде, Сурия апа. Әгәр Нургали абзый риза булса, туйны монда үткәрәбез. Риза булмаса, урлап алып китәм. Менә шушы башсызларга кала бит инде бу дөнья. Эй, Эй, Сурия апа, сезнең башыгыз бар диде бит. Дөньяның рәте юк. Бәлки ул башсыз булу яхшырак кына, Гамир абый. Ай, Син баштан кайтып, әти-әни белән сөйләшерсең. Нургали кызы качмас. Кача, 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 Гамир абый. Мин аны башын әйләндердем. Башы әйләнгән чакта эләктереп калырга кирәк аны. Яратам мин аны. Әниләр белән киңәшләшсәң, мәңге өйләнмәссең. Эй, башсызлар, әйдә иртәгә эшкә дә барасың, бар, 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 кереп ят, бар, кереп ят. Сиңа верандага урын җәйдем. Кереп ят. Йөрмә тилереп кереп ят. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Ышанмыйлар. Сез дә ышанмыйсыздыр әле. Юкка бу сөйли дип уйлыйсыздыр. Юк, мин бары тик булганны гына сөйлим. Амир! Туктале, абзый. Туктале. Эшләр нирәк бит әле. Кызыгызның сөйләшәсе килми. Нәрсә, муеныңа асылынганны көткән идеңмени? Шулай да бит, ике сүз әйтте. Икесе дә шундый сүзләр. Түзәрсең. Түзәрсең дип, үзеңне мыскыл итәргәме? Нәрсә, машинаны бушка бирәләр дип уйлыйсыңмыни? Ә? Бушка биргән машина чыгып та куялар монда. Һа, һа. Минем, Егет булып шулай, минем мондый кызлар күргәнем юк иде. башың яшь, әллә ниләр күрерсең әле. Кызык икәнсез сез. Кулыннан тотырга ярамый, монысы ярамый, тегесе ярамый. Кем әйтте ярамый дип? Ә? Тот, тик өйрәнәсең дә онытма. начар егет түгел, мин чип-чиста татар егете. Әбием әйтеп үстерде, кызлар каргышыннан курык диде. Шулай. И, бу безнең туй алдыннан соңгы очрашуыбыз. Әйтәсе сүзеңне әйтеп кал. Бөтенесен дә беләсең. Беләм. Нигә өйләнәсең? Әйттем ич ошаттым. Бер күрүдә ошаттым. Привет, привет, я ему звоню, ну, позвонил в итоге. Привет, привет, короче, я позвонил туда, они сейчас разбираются, что с ним. Чынлап әйттем, сүзләрне. Где вообще эти счета? Ну, не желание Теләсәң нәрсә не платят на Теләсәң счет. нәрсә уйлабыз. Жду от них вопрос. И, артык җире дә булмаса, яратмаса да яраттыр идем мин аны. Әллә инде ул чынлап өйләнмәгәнне сизә инде. Хатын-кыз сизгер була диләр. Чынны ялганнан аера диләр. Алайса, нигә Казанда алданган? И, алданмагандыр да әле. Үзләре егетләрнең муеннарына асылалар да, соңыннан эш узгач алдандым дигән булалар. Беләбез инде. Иртәгә туй дигәнә. Мин да башлар итә. Туй, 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 туй килә. Җүләр башка уй килә. Эй, менә шулай туй көне дә килеп җитте. Хәзер инде Дамир абыйларның капка төбеннән Нургали абзыйларның капка төбенә күчәбез. Капканы ачып куйганнар. Кешеләр күрсен диптер инде. Чабышалар, әзерләнәләр. Эй, шулай да яхшы кеше түгел мин, әйеме? Бер машинага кызыгып. Нәрсәсе начар? Мин бит аны алдамыйм. Яраттым дим икән. Чынлап та яраттым. Калганы мин уйлап чыгарган бәет түгел. Соңыннан мин бит ул машинаны эшләп алам. Кайсылар туйда утырып хатынлы була, мин машиналы. Нәрсәсе начар? Миңа туй костюмы да алып куйганнар. Вроде Тузан спасибо, что салдырып калдырдылар. Ну, этот, Сәгать Әзерләнәләр, мәш киләләр. Ә мин әзер, сәгать нәрсәне? Ятты, йоклады, торды, юынды, шагом марш, вольно смирно, здравия желаю, вассалям. Чабышалар. Нәрсәдер сөйләшәләр. Сөйләшәләр микән? Тыңлап карыйсы килә. Хәерле генә була күрсен, хәерле генә була күрсен. Булыр, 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 булыр. Киленкәйләрем, Фәгыйлә, Фәхимә, керегез әле. Эй, балалар, башкайларым әйләнә. Бара бердән дә әзер микән? Әй, барысы да әзер, барысы да бар. Борчылма, бисмилла әйтеп ашасыннар. Барысы да әзер. Гөлшат елый да елый. Җыласын. Аның бит бүген җылый торган көне. Менә мин дә җыладым. Бей сез дә җылагансыздыр инде. Соң ул вакытта без юри генә еладык. Булды соң шундый. Бу бит чынлап елый. Елый да елый. Риза түгел ахыры ул. Ничек инде риза булмасын ди. Ә кем аны көчләп биргән? Егете болай чибәр күренә. Офицерга укый диләр, дөрес микән? Әткәгез әйткәч дөрес булмыймы? Тиз булды бит. Армиядә шулай дип әйткәннәр ди. Тиз генә өйлән дә борылып кайт дип. Әткәгез шулай ди. Офицер хатыны булуы әйбәттер инде ул, ә. Әй, сезнекеләр генералдан ким түгел. Барыгыз әле, бар, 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 кухняга. Бәлеш карагыз, уяна күрмәсен. Эй, хәерсез. соң безнең кыз? Аста калырга тиеш ул, а? Хәерле генә була күрсен, хәерле генә була күрсен. Бар әле, атасы, үзем шундый матур итеп кияүгә чыктым. Ике малаебызны шундый матур итеп өйрәттердек. Бердәнбер кызыбызны. Әнә, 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 булды, булды, җибәрмә. Үзең бит, Казанга китсә, укысын дип сорады. Менә китте. Укымыйча да булмый бит инде. Үзенең дә укыйсы килде. Укыды, менә алты флаг балама бүләк төяп кайтты. Хәерле генә була күрсен, хәерле генә булсын. Кара, бар менә өстәлләрен карап, карап чыгар өстәлләрен. Кызыңа да күз сал. Кайда йөрдегез, а? Кунак булып кына киләсез. Нәрсә? Без дә кирәк булдыкмыни? Өптерәңә салынма. Килеп өстәлләрне рәтләп китсәгез, кулыгыз корымас иде. Ана, хатыннар китте, шул җитмимени? Без сезнең хатыннарыгызны үстермәдек. Сезне үстердек. Килгәнебезгә рәхмәт әйт, әти. Әллә ниләр кыландырып ятасың монда. Нәрсә кыландырып ятам, я? Әйтеп кара әле. Күсә. Әти, кызларга кем шулай кияүгә бирә инде? Урамнан узып барган бер шофаны солдатларны тоттырып җибәрәсең бит. Мужик! Кем булдыгыз әле сез атагызны тикшерергә? Башта киеп өлгерделәр дә аталарын тикшерәләр. Күрсәтер сезгә күрмәгәнегезне. Фермер булганнар имеш, ә? Икмәк үстерәсе урынга спекулянт булып йөриләр дә аталарын өйрәтәләр. Үз кызым! Теләсә кемгә тотып йөремен. Бу ни? Аңладык. Аңласагыз шул. Әгәр дә мәгәр табын артында, кешеләр алдында ялгыш кына бер сүз ычкындырсагыз, ыштаннарыгызны салдырып, каеш чыбыркы белән тотарга. Барыгыз өйгә керегез. Мин чакыргач чыгарсыз. Молокосослар. Телевизорда кем күрешә? Сәмалы. Гәзәнкәй, Эй, бәләкәчем. Атасы, бигрәк каты итеп бәрдең бала. Өйрәтмәсеннәр. Һәм син дә шулай өйрәтмә. Ана кызыңның җилдән туган баласын өйрәтерсең. Эй, Хода, шулай димә инде, шулай димә. Кара, әллә куркканы юк. Тукта, тукта. Торсын шулай. Вакыт җиткәч чабылыр. Кая барасың? Менә килеп җитте. Чыгып бара белми, ә? Йөреп кайтам. Йөреп кайтканың бик җиткән. Бар керегә, киен матур иттереп. Башың исән булсын, балакай. Бар. Булмаган баш исән була ди ана. Әйтегез абыйларга, нәрсә алар миңа шулай итеп карыйлар? Ничек карыйлар? Мине мыскыл иткән шикелле. Төз абыеңнар караганга бүтәннәр карамасын. Бар керегә. Киен матур иттереп. Эй, атасы, башы әйләнгән инде аның, башы Әнә әйләнгән. булды, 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 булды. Син бар. Син дә кер, матур итеп киен. Бөтен тагаш әйберләрен тап. Әйбә. Монда, монда бөтен тагаш әйберләрен тап. Менә чыгып утыр. Менә өстәл артында кузгаласы булма. Ана, фермер хатыннары чапсын. Кымыз. Мине эзлисеңме, бабай? Бабай, ана безнең саткырлары. Мин әйткәннәрне онытмадыңмы? Яттан беләм, мин армия уставын өйрәнгән кеше. Кеше, кеше бүләгеләр. Син мине мыскыл итмә әле, бабай. Киттем бардым гына. Машина баш эчендә таныдык сине. Барысын кире бирәм, китәм, шулай. Син нәрсә кире моны сөйләшә башладың, а? Минем малайларны күрдеңме? Һа? Йөктән төшеп, икәү кереп баралар иде. Шулармы? Шулар. Менә өстеңә ялгыш егылсалар гына да сыртып үтерәчәкләр. Анысы, минем дә абыйларым бар, әйттем бит инде. Берсе кеше кыйнаган өчен 20 ел утырып чыкты. Берсе һаман да утыра. Шулай. Барысын да беләбез. Барып күреп кайттылар. Бер дә әллә кем түгел. Ишелергә торган өегез, аварга торган капкагыз, егылырга торган әтиегез. Кияү булсаң, кеше итәрбез үзеңне. Ну, булмасаң да бер сүзем дә юк. Мин алдаша белмим. Сиңа кияү костюмы алынган. Бар, кер дә, матур итеп киен. Кер, кер, куркма, сиңа анда тиюче булмас, әйме. Кара аны, матур итеп чык та елмаеп утыр. Өстәлдә арак булмый. Өметләнмә. Үзем ясаган медовуха, әче баллы дип эчмә, йоклата. Бар. Әгәр дә минем малайлар берәр сүз әйтсә, шылтырап Менә шунда, ишегалдында урысча уздырабыз, диделәр. Әстәгъфирулла! Урыслар да тыланны чукына бит. Алло, барма әле. Туйның ямен җибәрмә әле. Әйдәгез, әйдәгез, әйдәгез әле, әйдәгез әле. Ризыклардан ишетмешегез. Әйдәгез, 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 җырлап бирәм. Әйдәгез. Ничек инде өстегезгә батмаенча диңгезгә, кадерле кунак сез безгә, кадерле кунак сез безгә, хөрмәт итегез. Мин сиңа әйттем бит, туйның ямен җибәрмә дип. Утыр син. Әйдәгез, әйдәгез әле, әйдәгез, әйдәгез, җырлар, әйдәгез. Әй, мужалар, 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 башта мужалар, мужа күрмәгән мужиклар, хатыныбыздан мужалар, мужа күрмәгән мужиклар, хатыныбыздан мужалар. Әйдәгез, әйдәгез, җырлагыз, биегез, әйдәгез. Әшевалдан авыз итегез. Бердәнбер кызыбызның туе. Әнкәй, мин дә бер сүз әйтим әле. Иреңнән алда чәчрәп чыкма. Әйтсен, әйтсен, әйтәсе сүзен барыбер әйтә инде ул. Минем әйтәсе сүзем киявебез Алмазга. Алмаз кияү, син Сафалар нәселенә керүеңә бер дә үкенмә. Карап торырга гына усал күренсәләр дә, бик яхшы әйбәт кешеләр алар. Сеңлебез Гөлшат кырыеңда йөгереп кенә йөри. Менә кара минем Әүхәткәемә генә. Карап торырга усалларның усалы, ә үзе миңа бер авыр сүз әйткәне юк. Йә булды. Тор. Хәзер Әүхәткәем бер җырлый да утырам. Әнкәй, мин дә бер сүз әйтим. Берегез әйтте, җитә. Гаиләгә ярый, миңа ярамыймыни? Әйт, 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 әйт. Минем әйтәсе килгән сүзем, сеңлем Гөлшатка. Гөлшат, син бер дә борчылма. Гел әти-әни куенында гына, туган йортта гына яшәп булмый. Дөнья хак булгач, төрле хәлләр бар. Менә Аллаһы боерса, иң бәхетле парлар сез булырсыз әле. Гамир абый, әйдә, безнең туйда уйнарга чык. Озаталар. Башлар Нәрсә? Әллә әчебап килешмәдеме? Килешмәде. Аракы эчеп өйрәнгәч, әчебап килешми. Минем эчкәнем юк. Үзем бер нәрсә дә эчкәнем юк. Су эчеп утырдым. А Әче балыкны пол да спектакля эчмәдем. прошел хотя бы? Оят булып китте. Нишләргә кала инде? Минем кыз бит ул. Ришат миңа дөрес әйтте. Козел мин. Козел гына түгел, ишек. Белгәч Тирәнгә кермә инде. Чынлап торып уйласаң, без беребез дә кеше түгел. Син монда чыгып киткәч, андагылар нәрсә уйлый инде хәзер? Капканы ачып куймагыз ичмасам, а. Ярар, сез барыгыз, керә торыгыз. Мин бераз утырам да керәм, яме? Ярый, ярый. Ә. Бик качма инде, яме? Эх, шулай булды шул. Безнең авылга театр килгән иде. Шунда, эх, безнең җүләрлек, исәпләсәң үләрлек дип җырладылар. Чүтки намус бар икән миндә. Китереп бәрде бит башка яхшы гына утырганда. Әллә инде Нургали абзыйның әче балын эчеп карарга йоклата диде. Йокласаң, барысы да үтәр дә китәр иде. Эх, сезгә мине тыңлавы көлке инде, билгеле. Миңа бер дә көлке түгел шул. Нәрсә кияү? Баш әйләнеп киттеме? Здесь только Юк, нужно, гына. да? Здесь нет. Әче бал, шундый ул, аны белми эчмә. Татар халкы телевизордан ана китми дип сөйлиләр. Дигәч, әче бал булгач. Сеңелне сайладың инде, әйеме? Туй булгач сайлаганмындыр инде. Чынлапмы? Чынлап. Бик тә ашыгыч булды ахрысы. Ашыгыч булды шул. Кияү. Син бик туры сөйләшәсең әле кайнагаларың белән. Ничек сөйләшим соң? Син армиядә ятканнармыни? Сез офицерлармыни? Сиңа генераллар. Булайса, мин маршал. Кая киләмен, кил, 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 син кая киләмен, Кайсы салонда? Вагоннарны күрмәдегезме әллә? Алыгыз әле кулларыгызны. Әллә, әллә сез мине кыйнамакчы буласызмы? Әллә күрсеңме? Куркырсың да. Курыкма син. Дип торган чыгабыз дигән. Әгәр дә безнең сеңел белән андый-мондый хәл булса, Андый-мондый хәл булса, безнең сеңел берәү генә. Алыгыз әле кулларыгызны. Күтәреп тору авыр. Элегрәк карарга булган сеңлегезне. Бик тә өлгер егет булып киттең әле син. Сөйләштекме кияү? Безнең сеңелгә бармак белән дә чүксәң, менә шуйлыктан нишләрсең? Алайса, йодрыкларыгызга одеколон сөртеп килерсез. Алмаз, нишләп син безнең гөл Компаниядә сөйләгән идем. Сөйләдем дә, туктап калдым. Ничек бетте, ничек бетте дип сорыйлар. Әле мин әйтәм, үзегез чамалагыз әле, ничек беткән дип. Эй, тотындылар сөйләргә. Берсе әйтә, син машинага утырып авылыңа кайткансың да, синең артыңнан абыйлары килеп төшкән дип. Сине кыйнаганнар да машинаны кире алып киткәннәр. Тагын берсе әйтә, Гөлшат шуннан торган да, өйгә сикергән. Сез Нургали белән үтергәнсез, ди. Өченчесе, Гөлшатны бәхетле итеп торасы килде. Икенче көнне аны алдаган егет Казаннан кайткан да, аны үзе белән алып киткән, ди. Икенче туйны Нургали абзый Казанда үткәргән, ди. Сөенеченнән сиңа икенче машинасын да бүләк иткән, ди. Тагын берсе әйтә, син авылыңа кайткансың да, ләкин Гөлшатны оныта алмагансың. Газаплангансың һәм чыннан да өйләнергә дип, аның янына авылына киткәнсең. Болай әйтүчегә барысы да каршы чыкты. Җүләрме әллә ул, аңгырамы әллә ул? Шушындыйдан соң да шулай итеп йөрергә диләр. Китте бәхәс, очына чыга алмадылар. Ә чынында ул болай булды. Иртәгесен тордым да, киттем Гамир абыйларга. Гамир абый эшкә барырга җыенган, Сүрия апа көтү куып кайта. Сәлам, Гамир абый. Ялтма малайны. Сөйләмә инде кеше сүзенә. Соң, туйдан Әхмәтҗан сөйлиләр күреп инде ул. калган. Туйдан сөйлиләр инде ул, сөйләмә. Әхмәтҗан күреп калган. Туйда Нургали кызы Алмазга күтәрелеп тә караган. Син үзеңне яратмаган кешегә өйләнмәскә инде. Монда нәрсәдер ни? Ни булсын инде, син дә хатын-кыз кебек бөтен тишеккә тыгылып йөрисең. Юк, Сүрия апа, туктале. Гамир абый дөрес чамалый. Ни барын да аның анысы. Ни, мин бит Гөлшатны күптән беләм. Малаебыз Дамир адресын бирде дә, хат язышып тордык. Моннан өч ай элек Гөлшат минем янга килде. Шунда ни инде, ялгышканбыз инде. Беләсез бит инде, баш юк бит бездә. Шунда ни инде, Гөлшат балага узган. Сөбханалла! Мондый чакта субханалла димиләр, әстәгъфирулла дигез. Шунда ни инде, Гөлшат үзгәрде. Ызгышып аерылыштык, хат та язмады. Монда да сөйләшәсе килмәде. Калганын беләсез инде. Шулай. Эй, әйбәт кенә була күрсен инде, балам. Эй, әйбәт кенә була күрсен инде, балам. Эй, Алла. Туйда колакларга ямалырыз. Булды инде. Булды. Ну, әгәр хатын-кыз булачак иренә беренче көндән үк кул күтәрсен икән, тормыш булмый инде ул, юк, булмый ул. Үзенә дә бер йомырга әйләнә. Үзеңә дә берәр йомырга, йә. Бар эшеңә, бар, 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 бар эшеңә. Күп бергә йокладыгызмы? Төпченмә инде хатын-кыз кебек. Бар инде эшеңә, зинһар өчен. Ярар, сау булып тор, Гамир абый. Ярар, мин ул исән-сау гына кайтып җитим, улым, яме, исән-сау гына. Ярар. Эй, Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Ерып чыктым бит, ә. Бу хәтле ялган сөйләгәнем юк иде әле. Бигрәк бит Нургали абзагыз, ә. Дамирга хат язырга кирәк. Минем ялганымны тоттырмасын. Да, вот әкәмәтство. Үз ялганыңа үзең ышанып куйдың куюы бар. Гөлшатның баласын үземнең бала дип йөртсең. Ух. Әллә инде Нургали абзыйның машинасын да алмаска? Юк, бер ахмаклык эшләдең, икенче җүләрлек эшләмә. Син машиналык кына хезмәт иттең. Кайран ачып киттең. Нишләп ятыйм инде сездә? Кайтсам нишлим? Беләсең дә килми. Әнисе белән булып кала шул. Шулай. Шулай шул. Әйдә. Шуннан шул инде. Кайтып киттем авылга. Машина әйбәт. Кәеф кенә әллә ничек. Юылган колбаса ашаган шикелле. Тора-бара. Бара-бара ачылды. Туктап су кердем. Соңыннан барысы да онытылды. Кайтам җырлап. Бу дөньяга ник тудың дип үкенмә икән. Дөнья йомгагы бик җиңел сүтелә икән. Эх, ма, эх, мама, биргәндә ал, йоклама. Эй! Кайтып кердем җырлап авылыма. Ничек каршы алганнарын сөйләп тормыйм инде. Сезгә дә кызык түгел, миңа да кызык түгел. Бер әйберне генә әйтәм. Машинаны каян алдың дигәч, аны оныттым. Өйрәнеп беттем бит инде. Яхшы хезмәт иткән өчен генерал бүләк итте дидем. Ышандылар, җаннары. Әллә берәр кая чыгып таергамы дип тә йөрдем. Чыгып кая таясың? Бөтен җирдә бер дөнья. Тотындым яшәргә. Бер кыз белән таныштым. 18 яшьтә генә булса да, белмәгәне юк. Муенга асылына, кызык түгел. Күңел нәрсәдер эзли. Эзләгәндә искә төшә дә керә теге. Нишләтәсең, керә. Кызыл дигәндә бәхеткәем дип үзе Яңакка сукканда кочаклап алган сыман тоела. Төшемә керә собака. Алай итмәгә ачуланмагыз инде, яратып әйтәм. Яратмасам, бет дияр идем. Эх, шулай итеп бер елга якын интектем. Әллә янына барып килим дип тә тордым. Уйлап калдым. Ә өченче көн шундый төш күрдем. Аны сезгә сөйләмичә булмый. Гөлшатны беренче тапкыр күргән урын икән. Дөнья шундый аллы-гөлле икән. Миллион сандугач сайрый икән. Исәнме, Гөлшат? Исәнмесез. Мине таныдыгызмы, Гөлшат? Алмадыш син. Әйе шул, үзе. Ни хәлләрдә яшисең, Гөлшат? Сине көттем. Ә мин, ә мин бит синең өчен килдем. Син шундый матур итеп барасың. Судан йөзеп барган шикелле. Сине күргәнгә шулай. Алмаз. Чынлап әйтәсеңме, Гөлшат? Мин бит гомерем буе көттем сине. Алмаз. Сине беренче очраткач, бу егет минем бердәнберем дип уйладым. Беренче очрашканда алай әйтмәдең. Начар сүзләр әйттең. Туебызда яңагыма суктың. Сине сынар өчен иде ул, Алмаз. Тегесе дә мине сынар өчен идеме? Чынлап яратуыңа булса, ышанма дип юри генә әйткән идем. Чынлап әйтәсеңме, Гөлшат? Валлаһи, билләһи, сине сагынып барып үлә яздым. Ә син киттеңме? Югалдың. Югалмадым мин, авылда гына идем. Мин дә сине шундый нык сагындым. Мәхәббәтнең мондый икәнен Менә нәрсә алып килде мине монда. Басып торам менә Гамир абыйлар йорты каршында. Әтәч. Алмаз. Исәнме, Сөлия апа? Исәнме? Кая югалдың син, ә? Кая югалдың син? Югалмадым. Югалмадым. Эй, монда сөйлиләр. Качты диләр. Нургали эзләтеп тә караган, каядыр Себер ягына чыгып киткән иде. Эй, кара әле. Дамирыбыздан хат килде бит. Озакламый кайтып җитәм дигән. Яхшы. Кара әле. Хатыным бала тапты бит. Ир бала. Менә куйган да куйган иде, менә нәкъ үзе килде. Бу ялан. Бәрәкәт үз хатыныңнан ла. Әллә ничегрәк килеп чыкты. Себергә акча эшләргә дип киткән идем дә, тиз генә кайта алмадым. Хат та язмадыңмы? Эх, язмадым шул. Ну, яшисез уйламыйча. Ну, яшисез уйламыйча. Абыйлары килеп чыкмас инде, кыйнап имгәтеп китәрләр үзеңне. Кара әле. Гөлшат үзгәрде бит, чуашланып калды. Алып китәргә дип килмәгәнсеңдер бит? Мин бит әле, Гөлшат ни әйтер? Гафу итмәс. Итер, итер, бала белән кая барсын ул? Итер. Шулай булсын, шулай Хатын булсын кыз инде. кая бара ала инде ул бала белән? Эй, Шулай булсын инде. Син түгелме соң ул оятсыз? Исәнмесез? Исән булмый нишлим? Нишләп йөрисең монда? Ә, нишләп йөрмәс ул? Аның хатыны, баласы бар монда, нишләп йөрмәс ул? Исенә төшкәнмени? Хәзер Әүхәт белән Әхәткә әйтеп, иманыңны Син коттырсам. бит нитмә, әйләнмә монда. Адвокат булма әле син монда килеш кеше белән. Монда Гөлшат бар, Гөлшатның атасы, инәсе бар, белдеңме? Бар әле, бар. Кайткач, нишләп монда басып тора? Нигә анда кермәгән? Бит менә сөйләшәбез, уйлашабыз. Бар әле, Нургалине чакыр әле. Бар әле, бар әле, җаным, Нургалине чакыр әле, бар әле. Мин сине хәзер Әүхәт белән Әхәткә әйтеп, иманыңны коттырам. Бар әле, җаным, Нургалине чакыр әле. Бар әле, бар, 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 Нургалине чакыр, бар. Бар. Бар әле. Нургали белән сөйләшсәң, әйбәтләп сөйләш, киявең бит әллә нәрсә эшләтмәс әле. Иргә башны кылыч кисмәй аны. Ну, ачулары килеп йөрде инде. Җитмәсә теге сүзгә килгәннәр. Никахсыз кыз бирдең, шуңа шулай булды дигән. Нургали әйткән, карт башың белән монда кысылып йөргән кеше дигән. Вот шулай. Эй, әллә менә олыгаеп киткән. Бала атасы Ярар, мин кереп чәй куя торам. Керерсең, яме? Кереп чәй генә куя торам. Ә, тукта әле, тукта, тукта. Син Нургали белән сөйләшсәң, куркып сөйләшмә. Үзләренең курыкмаганга куркып алар. Ярар, рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт. Ярар. Керерсең, яме, чәй эчәргә. Рәхмәт, рәхмәт. Шул Нургали абзый белән сөйләшерсең ансы. Гөлшат ни әйтер? Аны күрергә дип килдем. Сөйләр дә инде, нәрсә әйтсәң, шуңа ышаналар. Себер имеш. Әйе, бар көтәләр дигән инде. Үзем дә инде ялганнарга өйрәнеп беттем. Күбрәк ялганнарга менә Нургали абзыйга нәрсә әйтергә? Дөресен әйтәм. Гөлшатны күрәсем килде. Кара Нургали абзый. Нишләп йөрисең монда? Исәнмесез, Нургали абзый. Әйдә, күрешик. Ни? Дамир абыйларның малае белән бергә солдатта хезмәт иттек бит. Кайтырга тиеш иде. Кайтмады микән дип килдем әле менә. Әйе. Монда буталып йөрмәскә сөйләшкән идек бит. Сөйләштек тә инде. Сез дә мине Себергә качты дип сөйләп йөргәнсез. Бик тә халыкка нәрсәләр аңлатырга кирәкми. Нима апа ни хәлләрдә? Әйбәт. Шат ни хәлләрдә? Балагыз бар. Күрәсем килә, Нургали абзый. Күрәсем килә. Менә нәрсә икән. Күрсәң дә шул, күрмәсәң дә шул бер дөнья. Менә инде, исеңә төшкән дә синең. Өстә генә уйлыйсың шул. Асты да бар икән, онытасыз дөньяның. Бәлки аның асты өстенә караганда яхшырактыр, ә? Нәрсә? Күрим Гөлшатны, күрәсем килә. Нигә инде шулай итеп карыйсыз, ә? Барыйм әле. Әллә тагын бер күреп була үзеңне, әллә юк. Ярый. Бар, кер хәмерләр, монда буталып йөрмә. Кич, караңгы төшкәч килерсең. Сезгәме? Гөлшатның бездә икәнен белмисеңме? Эй, Көттем инде караңгы төшкәнен Гамир абыйларда. Планнар корган булам. Гөлшат төштәгечә күрәсем килде, сагындым дисә нишләргә дә. Уйдагыча яңагыма сугырга теләсә нишләргә. Бәлки күрәсе дә килмәс. Караңгы төшкәч, киттем Нургали абзыйлар йорты ягына. Барам шулай. Карасам, ишек алдында абыйлары утыра. Карыйм боларга, бәйгә куйган усал этләргә караган сыман. Ой, килә. Ой, сагындырды. Кил әле. Утыр әле уртабызга. Утыр, утыр, оялма. Кысмагыз! Кысмагыз дим! Үтерәсез ич! Синең яшисең дә киләмени әле? Сезнең дә яшисегез киләдер бит! Кысмагыз дим, югыйсә сугыша башлаем! Нәрсә? Кем белән? Сезне күрәсем килде дигәч, җаваптыр инде ул. Сезгә нәрсә кирәк тагын? Туйда утырдыгыз, машинаны алып киттегез. Машина дип. Мин аны алмаска да теләгән идем әле. Алып килдем мин аны, калдырам. Сез миңа ошамасагыз, мин туйда да утырмас идем әле. Минем нинди хәлдә икәнлегемне белә идегезме? Ник дәшмисез? Болай ул, Гөлшат. Әйе. Шулай. Әти белән бигрәк тә килешкәнсез. Аның кебек сөйләшәсез. Начар кеше түгел бит ул. Инде болай, Гөлшат. Әйе, шулай. Син миннән бүтән сорау алма. Мин үткәннәрне тикшерергә дип килмәдем. Син кем идең дип тә, мин кем идем дип тә килмәдем. Нигә килдең дип бүтән сорама. Сине күрәсем килде. Нигә күрәсең килде дип бүтән сорама. Күрәсем килде, бетте, китте. Синең күрәсең килмәсә, кереп кит. Болай да инде төшләремә кереп интектерәсең. Минме гаепле аңа? Начарлык эшләгән булсам, гафу ит. Син дә козел дип әйткәнең өчен гафу үтен. Яңакка сукканың өчен гафу үтенмәсәң дә ярый. Чөнки син аны белештермичә эшләдең. Менә шул, шулай. Мин әйтәсе сүземне әйттем. Сине күрәсем килеп килдем. Теләсә нишлә. Кайда сез хәзер? Бас йөртәм. Мин дә менә авылда, өйдә ятам. Нигә җылыйсың? Мине күрергә килгәч, нигә җылаганымны да бел. Җылама. Минем беләм, минем күз яшен күрсәм, йөрәгем бозыла. Казанны сагынасыңмы? Юк. Күрәсем килми ул кабахәтне. Болай димә, Казан ул безнең башкалабыз, аның бер гаебе дә юк. Син әллә кая Төмән ягыннан качкан дип сөйләделәр. Дамирның әнисе Сүрия апа да әллә ниләр сөйләп килә. Имеш, мин синең яныңа барып йөргән. Эх, Гөлшат, мин бит аны үзем сөйләдем. Ә нигә? Нигә? Нигә икән билгеле инде, Гөлшат. Гөлшат, чынлап әйтәм. Мин сине яратам ахрысы. Юкка гына сине төшемдә күрмәгәнмендер. Юкка гына сине күрәсем килмәгәндер. Ул турыда сөйләшмик. Ә нәрсә турында сөйләшик соң? Иреңнән өйрәткәч, ачуым да чыккан иде. Инде рәхмәт, искә алып килүеңә. Үзеңә рәхмәт, җылуыңа. Мине бер генә булса да исеңә төшергәнең булдымы? Ачуланма, синең гаебең булмады. Туйдан ни өчен утырганыңны сизгәч кенә. Мин керим инде. Син бүтән килеп йөрмә инде, Алмаз. Беренче тапкыр исемемне әйттең. Килеп йөрмә. Барысы өчен дә мин сине гафу итәм. Ә машинаны калдырма. Истәлек булсын. Килеп йөрмә. Мин ант иттем. Башка беркайчан да беркем белән дә мәхәббәт турында сөйләшмәячәкмен. Ә без бүтән нәрсә турында сөйләшербез. Нәрсәләр турында? Дөнья бит бу. Дөнья булгач сүз табыла инде ул. Менә бит сөйләштек әле. Хуш! Утырып торыйк инде, Гөлшат, ә? Юк бит инде хәзер 80 яшьле карчыклар. Соң, мине дә 90 яшьтә дип уйла. Чыннан да, белә алмыйсың, Алмаз. Мин әле аның турында уйламый идем. Гөлшатның үзе турында гына уйлый идем. Үземне биздерергә тырыштым. Шулай да үземнекен иттем. Хат язудан туктамадым. Гөлшаттан хат килде. Кыска гына иде инде ул хат. Хәтта очрашканда әйткән сүзләр инде. Тора-бара бүтән сүзләр дә яза башлады. Ничек язмаска? Мин аңа шундый хатлар яздым. Нинди хатын-кызның йөрәге түзсен? Бер хатны әле шигырь белән дә яздым. Бер куплеты истә дә калган. Нигә икән Чулпан йолдыз Айдан ерак китә алмый? Айдан ерак китмәсә дә, Ай янына җитә алмый. Шулай булды шул. Шулай итеп, бер елга якын хат языштык. Көннәрнең бер көнендә Гөлшатның хатында Сагынам ахрысы мин сине дигән сүзләрне укып, акылдан шаша яздым. Хатны укып бетерүгә киттем авылларына. Анда нәрсә булганнарын сөйләп тормыйм инде, үзегез дә сизәсездер. Ләкин чү, ашыкмагыз. Дөнья ул без уйлаганча гына бармый икән шул. Син уйлыйсың, тауның түбәсенә менеп утырдым дип, ә тау уйлый, нишләп әле бу бәндә минем итәгемдә буталып йөри дип. Сөйләве җиңел булмаса да, авылларына килеп төшкән моментны сөйлим. Чөнки ул сезгә дә кызык булып тоелыр, үзем дә аны бик еш искә алам. Килеп төштем авылларына, Девяткада түгел, үзем эшләгән КАМАЗда. Машинаны Дамирлар бакча артында калдырдым да, киттем җәяүләп Нургали абзыйлар йорты ягына. Барам, карасам, каршыма Нургали абзый килә. Эх, соңга калдың бит, энекәш, Гөлшат яңа гына китте, ди. Кая китте, мин әйтәм. Баласының атасы кайтты. Шул алып китте, ди. Минем хәлне аңлыйсыздыр инде. Күпләрегез мине бәхетле итеп күрергә теләгәндер. Минем Гөлшатны үлеп яратуым сезгә дә күчкәндер. Бу сүзләрне сезгә дә ишетү җиңел түгелдер. Ләкин борчылмагыз, җәмәгать! Барысы да сез уйлаганча булып чыкты. Гөлшатлар өе янына барып җиткәндә, Көянтә чиләкләрен күтәреп Гөлшат чыкты да, Сезгә дә бәхет телибез! Рольләрне башкардылар, Мулла, Зөфәр Фәррахов, Абыстай, Флүзә Хәйруллина.